спектакль «Коноград», Альметьевский татарский государственный драматический театр. Әлмәтләрнең аткарагы дистәдән артык көндәш арасында иң яхшы актерлар ансамбле номинациясында җиңеп чыкты. Ул ир-егетләрдән генә тору белән үзенчәлекле. Жюри хөкеменә 60 сәхнә әсәре һәм андагы артистларны бәяләү буенча гаризалар юлланган була. Шулар арасыннан 29-ы гына сайлап алына. Быел яңа йөзләр күплеген билгеләп үттеләр. Шуңамы бер номинациядә дипломнар да берничә кешегә тапшырыла. Әйтик, дебют номинациясында Йорчалыдан Алсу Сәгыйдуллина белән этне артисты Айдар Хәйруллин бүләкләнде. Сезне шын күңелдән тәбрик итәбез, котлыйбыз. Остазларыбызга рәхмәт әйтеп китәсем килә. Инде ул әлбәттә Илдар абый Хәйруллин белән Марсель абый Махмутовка кайнар сәламнар. Икенче пландагы иң яхшы ир-егет роле бүләге Тинчуриннан Рөстәм Гайзуллин белән Минзәләдән Хафиз Хәммәтуллинда. Гүзәл затлар арасында бу премия Камалдан Алсу Каюмовада. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. Иң яхшы актер һәм актриса буларак Йорчалыдан Чулпан Аскарова белән Казаннан Радик Бариевка алкышладылар. Балалар өчен иң яхшы спектакль дип Кариевларның Әлифбасы һәм Казан түзенең Чучелы квартирниге игълан ителде. Эпизод рольдә Алсу Густовага тиңнәр юк. Ул бер үзе 5 персонаж белән идарә итә. Курчак театрлар арасында иң яхшы артист исеме әкияттән Дилүс Хуҗахмәтовта. Синең эшеңне күрә белгәннәргә рәхмәт. Чөнки уйнарга була, күп рольләр уйнарга була. Ел саен минем 6 премьера чыгарган вакытлар да булды гел төп рольләрдә. Тик барыбер менә шулай синең эшләгәнеңә бәя бирү һәм ул бит синең барыбер үсешеңне күрсәтә. Шамил Закиров истәлегенә булдырылган махсус номинацияда бүләкне Салават Фәткатдинов Буа театры директоры урынбасары Фәрит Садриевка тапшырды. Казанышлар өчен, ягъни хөрмәт һәм дәрәҗә номинациясе Камал ветераннары Ринат Таҗетдинов белән Әсхәр Шакировта. Шушындый бәйрәм вакытында тантананы эшләве бу зур вакыйга. Менә ул шушында килгән халыкларга, килгән кешеләргә мин аптырыйм, әйтәм, шундай бер чын хөрмәтнең мәгънәсен күрәсен дисәмдер шул. Катлаулы заманда яшибез, шуңа күрә менә мондый бәйрәмнәрнең булуы бигрәк тә театр бит үзе бөтен халыкларны берләштерә торган урын. Кешеләрне берләштерә торган урын. Тантана Республика премиясе 2011 елдан бирле тапшырыла. Балалар өчен аны үз сәхнәсендә гөрләтү икеләтә дәрәҗә. Театр бинасын Татарстан рәисе теләктәшлеге белән Мәдәният илкүләм проекты буенча төзекләндерделәр. Радик Гыймаев, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Яңа Гасыр каналы, Буа районы.